Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Июль аеның 3 ял көнендә традиция буларак бөтен Рәсәй күләмендә безнең медицина хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәре билгеләп үтелә. Башка төрле профессияләр дә, һөнәрләр дә бик әһәмиятле, бик мөһим, бик кирәкле. Алар турында бернинди начар сүзем дә юк. Әмма медицина хезмәткәрләре һөнәре, эше инде ул мин инде аны аеруча мөһим дип саныйм, чөнки ул кешенең сәламәтлеге, аның гомере белән, аны саклау белән бәйле. Районның сәламәтлек саклау системасы турында берничә сүз әйтеп үтәсем килә. Бездә үзебезнең район халкына 53 медицина оешмасы, медицина учреждениесе хезмәт күрсәтә. Бу инде ул исәптән Балтач үзәк хастаханәсе, Яңгул, Кариле, Сепия авылларында урнашкан табиблык амбулаторияләр һәм 40 авыл, 49 авылда урнашкан фельдшерлык-акушерлык пунктлары. Шушы учреждениеләрдә 400 дән артык безнең хезмәткәр эшли, шулар арасында 63 аның табиблар, 200 гә якын урта медицина хезмәткәрләре, болар инде фельдшерлар, акушеркалар һәм медсестралар дип атыйбыз инде. 26 төрле медицина белгечлеге буенча бу специальностьлар дип әйтәбез инде, шушылар буенча район халкына хезмәт күрсәтелә. Кадрлар белән тәэмин ителүгә килгәндә, әйткәнемчә, 63 безнең табиб, кешеләрнең менә шушы районда яшәгән халыкның табиблар белән тәэмин ителешү буенча авыл районнары арасында бу начар саннар түгел безнең. Бөтен төрле булган специальностьлар буенча, төп специальностьлар буенча кадрларыбыз, табибларыбыз, медсестраларыбыз җитәрлек. Безнең инде беренче чиратта без карыйбыз беренчел медицина хезмәте яки менә участокларда ничек тәэмин ителгәннәр, амбулаторияләрдә тәэмин ителеш, аларның барысында тагын безнең инде әйтергә кирәк 100% кадрлар белән тәэмин ителгәннәр. Бу инде безнең эшне бер кадәр теге җиңеләйтә дип әйтик. Әгәр дә киләчәккә, перспективага шушы кадрлар мәсьәләсендә карасак, безнең тоже борчылырга бик урын юк дип саныйм мин үзем. Чөнки ел саен целевой юлламалар белән без максатчан юлламалар белән кешеләрне укып бетергән балаларны кертеп барабыз. Былтыр 9 менә шушындый юллама белән медицинский учреждение вузларга керделәр безнең балалар. Аннан башка кергән балалар да безнең әле бар. Андагы алда елда дүрт баланы укырга кергән, керткән идек. Медицина училищеларына, колледжларга тоже шушындый ук хәл. Аннан соң инде безнең ординатурада укый торган, укып бетергән, институтларны укып бетергән безнең специалистларыбыз бар. Алар үзебезгә кирәкле кешеләр, алар да кайтыр дип көтәбез. Шуңа күрә безнең менә фаразлаганда инде без артык теге борчылырга урын юк дип саныйм. Материаль-техник базага килгәндә, инде барыгыз да беләсез, безнең шушы 10 менә 20 10 еллардан соң үзебезнең сәламәтлек саклау учреждениеләренең материаль базасын ныгыту буенча безнең бик зур эшләр алып барылды. Бу инде кагыла шушы үзәк хастаханәдә булган ремонт эшләре, Аннан соң инде Яңгул, Сепия, Кариле бүгенге көндә барысында да аларның хәзерге заман таләпләренә җавап бирә торган авырулар өчен һәм эшләүче персонал өчен кирәкле булган бөтен шартлар тагын бар дип саныйбыз. Ну, яхшылыкның уңайлатуның аның чиге юк, шуңа күрә әле тагын тагын эшлисе эшләребез бар, без аларны беләбез һәм алар өстендә менә эшлибез даими. Аннан әйтергә кирәк, соңгы елларда безнең фельдшерлык-акушерлык пунктларының базасын ныгыту өчен бик зур дәүләт күләмендә зур программалар эшли. Инде 17 авылда, менә быел 17-сен Борнак авылында төзеп куйдык, модульле фельдшерлык-акушерлык пунктлары төзелеп бара бит инде, күреп торасыз, яңа төрле төзелгән клубларга, мәктәпләргә яңа ФАПларны урнаштыру процессы бара. Аннан максатчан программалар нигезендә һәрбер 49 авылның шушы фельдшерлык-акушерлык пунктларына интернет кертелде, оптико-волоконный связь дип атала инде ул. Аларга һәрберсенә кайтарылды шушы компьютерный оргтехника, компьютерлар. Алар бүгенге көндә уже эшкә җибәрелделәр һәм бик уңышлы гына эшләп киттеләр. Аннан соң менә әле быел гына безнең шушы программалар нигезендә кайтты. Шушы авылдагы яшәүчеләргә медицина хезмәтен күрсәтүне уңайлату йөзеннән алар барсы эшләнәләр инде. Дефибриллятор аппаратлары кайтылды, бик кыйммәтле инде алар. Аннан шушы сынган, башка төрле травмалар алган кешеләрне алып килер өчен, транспортировка өчен шиналар, шундый щитлар, аннан соң ясалма сулыш алыр өчен һәм менә кайтырга тиеш инде без көтәбез электрокардиограф аппаратлар һәрбер пунктта дагы безнең шушындый бар задача аларны кайтыр дип көтәбез. Болар инде барысы да шушы авылдагы конкретный һәрбер җирлектә халыкка медицина хезмәтен якынайтуга уңай тәэсир итәр дип саныйбыз. Аннан әйтергә кирәк, безнең диагностик һәм дәвалау процессларын бик уңай якка, югары дәрәҗәгә, тагын да югары дәрәҗәгә күтәргән тагын бер бер 21 елда безнең шундый матур факт бар инде. Безнең үзәк хастаханәгә компьютер томографы куелды, 64 срезлы дип атала ул, бик яхшы аппарат һәм менә ул бик көндә, бүгенге көндә бик уңышлы гына эшләп китә, килә. Безнең Алена Юрьевна Данилова дигән рентгенологыбыз инде аңа өйрәнде хәзер. Безнең докторларның эш дәверендә шушы процессларда безнең дәвалау процессларында бик күп ярдәм итә һәм аларга диагнозларны дөрес итеп куюда булыша дип әйтәбез инде. Аннан медицина сәламәтлек саклау министрлыгының якын ярдәме нәтиҗәсендә эндоскопик ике фиброгастроэндоскоп алып кайта алдык, урнаштыра алдык һәм бер колоноскоп бүгенге көндә өр-яңа, бу инде япон производствосы белән дип әйтәбез инде. Һәм алар бүгенге көндә шушы кабинетлар ясалып, ремонтланып, мин аерым рәхмәт әйтәсем килә районның төзелеш оешмаларына, алар үзләре спонсорлык ярдәме күрсәтеп, менә шушы бүлекләргә ремонт ясауда бик нык булышлык күрсәтеп, безгә булыштылар. Бүгенге көндә менә бу, аннан соң бүгенге көндә бу кабинетлар эшләп киләләр. Аннан соң инде, опять же, тагын сәламәтлек саклау министрлыгының турыдан-туры ярдәме аркасында без яңа эксперт класслы УЗИ аппараты алып кайта алдык һәм бүгенге көндә анда яңа доктор кабул итә алдык. Аерым үзендә генә утыра торган безнең аерым докторыбыз бар хәзер. Аннан инде сәламәтлек саклау учреждениеләрен медицина транспорты белән тәэмин итү буенча бик зур эшләр эшләнде. 14 санитар автомобиль алып кайта алдык. Аның инде 12-се Лада Ларгус һәм яңадан бер микроавтобус һәм бер санитар ашыгыч ярдәм бирү бүлегенә яхшы машина алып кайттык. Шул машиналарның инде алтысын әле бүгенге көндә без инде даже авылларда урнашкан фельдшерлар пунктларына бирдек. Аның белән безнең фельдшерлар файдалана. Ул авылда турыдан-туры халыкка ярдәм күрсәтүдә булышалар. Аннан әйтеп үтәсем килә, иң зур байлык бит инде ул безнең материаль базада гына түгел, оборудование түгел, ул безнең яхшы профессиональ дәрәҗәдә әзерләнгән безнең кешеләребез, кадрларыбыз, табибларыбыз, урта медицина хезмәткәрләре. Мин әйтер идем, коллектив бик профессиональ дәрәҗәдә безнең югары дәрәҗәдә эшли. Матур безнең результатларыбыз, нәтиҗәләребез бар. Республика күләмендә күрсәткечләребез начар түгел, яхшылардан саналабыз без. Болар инде барысы да менә шушы үзебездә тәрбияләнгән, үзебездә эшләгән кадрларның эшләренең нәтиҗәсе дип саныйм. Әйткәнемчә, 400 дән артык кеше эшли, барысын да монда санап бетереп булмас иде, но менә минем бу очрактан файдаланып әйтеп үтәсем килә, бездә гаиләләр белән эшләүчеләр дәген бар. Менә әйтеп үтәсем килә, Гимадинов Линар Фәридович, безнең Чепья җегете ул. Гимадинова Вероника Аркадьевна, болар икесе дәген бер гаиләдән ике табиб, алар инде 98 нче елдан бирле Удмуртиядән күчеп кайтып бездә эшлиләр, бик матур итеп хезмәт итәләр. Алар белән туры килгән кешеләр белә торганнардыр дип әйтәм. Аннан әйтә үтәсем килә Трофимовлар гаиләсен, районда билгеле кешеләр, анестезиолог-реаниматолог Владислав Васильевич, Ләйсән Робертовна безнең гомуми практика табибы инде. Бик матур итеп эшләр, эшләрен алып баралар. Аннан тагын безнең Фазлыевлар, Илһам Марсович Фазлыев, Фатима Вагизовна Яңгул участок амбулаториясендә эшли торган һәм башка башка кешеләребез дә бар. Аннан менә шундый Мазитова Эльмира Илшатовна, үзебезнең баш акушер-гинеколог, аның былтыр яңадан кайтты эшкә, үзенең уже улы эшкә кайтып, анестезиолог-реаниматолог булып үзебезнең район халкына хезмәт итә, бик матур гына эшли башлады. Аннан әйтеп үтәсем килә, былтыр 21 елда районга 5 табиб кайтты. Мин инде уйлыйм, район халкы аларны белеп торырга тиеш исемнәрен. Менә Ахмадуллин Рөстәм Фанилевич безнең, аның әтисе Ахмадуллин Фәнил Лотфуллович Кариле амбулаториясендә стоматология врачы булып эшли. Ә менә аның улы укып бетереп кайтып, бүгенге көндә Чепья амбулаториясендә врач-стоматолог булып эшли башлады. И бик менә шушы бер ел эшләү дәверендә шушы участокта, районда инде абруй казанды дип әйтәсем килә. Халык бик ярата аның эшен. Ырзбаев Актилек Акжолович безнең Киргизиядән кайтып эшли башлады. Врач-хирург, башта поликлиникада эшләде. Ул онкология онколог булып та эшләрен алып бара. Бүгенге көндә стационарда хирург булып эшли. Бик матур, куллы булдыра торган яхшы безнең врач. Аннан соң инде безнең Багаудинова Зөләйха Тагировна, әйткәнемчә, үзе врачына аерым, үзе врачы булып аерым штатта утыра инде ул. Менә кайткан яңа кешебез. Сафина Резеда Рәлифовна, Балтач кызы, тоже Карел амбулаториясендә бүгенге көндә врач-педиатр булып эшли, бик матур итеп эшли башлады. Әйткәнемчә, инде Аяз Айдарович Мазитов, ул врач-анестезиолог-реаниматолог. Быел яңадан бер врач хирург кайтты. Безнең поликлиникада хирургыбыз юк иде. Нишанбаев Шахрух Икрамжонович дигән Казак нидә Бишкекта эшләп, республиканский больница эшләп кайткан җегет, булдыра торган, кулы булдыра, эшкә матур гына итеп кереп киттеләр. Менә Сәйдәхмәт Гәйпназарович безнең белгәнебезчә район халкы каршында бик зур абруй казанган җегетләребез бар. Рүзәл Гарафетдинович шушы соңгы елларда ковид белән без азапландык бит инде. Менә Адель Ниязович дигән безнең акушер-гинеколог шушы ковидта красный зонада эшләделәр. Менә шушы җегетләр белән һәм башка бик күпләрнең тырыш хезмәтләре нәтиҗәләре буларак без инде үзебезнең район территориясендә, үзебезнең төбәктә шушы ковидның начар Менә үлем нәтиҗәләре белән теге бик күп санда итеп булдырмадык дип әйтәсем килә. Без җиңеп чыга алдык менә шушы шушыларның һәм башка бик күпләрнең хезмәтләре нәтиҗәсендә. Инде ахырда сүзем булып әйтәсем килә, безнең һөнәри бәйрәм уңае белән үзебезнең медицина хезмәткәрләрен, безнең медицина учреждениеләрендә эшли торган медицина хезмәткәрләрен, алар бит инде эшлиләр только менә дәүләт учреждениеләрендә түгел, безнең бар әле шәхси медицина кабинетларында, шәхси медицина учреждениеләрендә, Гиппократта һәм башкаларда. Менә аларның да котлыйсым килә шушы үзебезнең һөнәри бәйрәм белән. Барыгызга да сабырлык, зур сабырлык, үзегезгә сәламәтлек, гаиләләрегезгә тынычлык, сәламәтлек, бала чагаларыгыз исән сау булсын. Матур итеп менә үзебезнең район халкына, үзебезнең төбәк халкына шушы медицина хезмәте ярдәмен күрсәтүдә тагын да киләчәктә матуррак итеп эшләвегезне теләр идем. Үзебезнең медицина ветераннары турында берничә сүз әйтәсем килә. Безнең, мин инде районда сәламәтлек саклау системасында озак еллар эшлим, алар белән үзебезнең бүгенге көндә эшләми торган, ялга, лаеклы ялга чыккан ветераннар белән дә эшләгән вакытларыбыз булды. Барысы өчен дә аларга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Аларның хезмәтләре нәтиҗәсендә алар менә безгә база калдырганнар, безгә шушындый эшләр калдырганнар. Менә без шуларның эшләрен бүгенге көндә дәвам итәбез. Яшьләр килеп торалар. Ветераннарыбызны бәйрәм белән аерым бер котлыйсым килә.